Bilmeysen, жетişemiz dedim. Yeme, sen жеңдің. Şulay olur. Olmaz, benim bilen bәxsәшіге yaramay. Тоқталы, sen сағатына көрдің müsün? Енді көптен эфир başlarına тез. Шоңа göre bir şokoladını men жеңдім. Тоқта. Эфир бит енді көптен başlandı. Сен вакытны әрәмейтіп, менің шоколадны алып тұрасың. Әйде тезірек başlayбыз. Bu менікі. Шолпан, а? Ярар, эфирда ештік. Başlayбыз. Кеттік. И гран-при конкурса присуждается. Min Көкне Сайлым фестивалында да бірінші орында самолетлар. İşte min de mektepte okuğanda şunday dersler yok ekan. Agar da sizin de lider bulasınız kerak, demek sizge bilerdə bulurğa kerak. Халық ара сулағайлар күні. Сен сулағай ма? Yok, сен? Yok. Міне, құбыршық күні. Нәрсе? Ракушка енді. Сен сөзін деңгізде ойладың ма да? Бек қызық алмасы. Ракушка екен. Қара, әлі физкультурник күнінде бар екен? Шолпан, сен ол физкультурда, соңғы тапқыр физкультур дәрісінде болғансыңдар енді. Нешевсің енді? Yok бүгін башқа бейремлері, yok. Бізге 25 минут нәрседер турында сөйлесуге керек. Міне, бәлки тамашашыларға дәшумау күні деп айтырбыз бүгін, Алмасы, шундай ақыллы, әфәрин, әлбәттә, yok. Ярар, бар менде бір идеям, тек башта видеозма қарайық. Үйде кеттік. Журналист кеше ничекне мобиль булмасын, дәфтәр белән каләмнән яхшырак әйбер юк минемчә. Ни өчен нәкъ журналистлар турында сүз кузгаттым дигәнгә, бүген без сезнең белән дуслар Бәллүр каләм 2022 журналистлар бәйгесендә. Бәллүр каләм 2022 барлык каләм ияләрен пирамида концертлар залында җыйды. Биредә алып баручылар, оператор, редактор, барысы да каләм, микрофон һәм камераларын беразга гына булса да читкә куеп, әлеге бәйгенең лауреатларын белергә җыелды. Біздің енді номинацияға берілген шо яхшы блогерден һәм біздің әлеге номинацияға Шаян ТВ-ның TikTok фабрикасы берілді. Ол біздің бик зур эшләп килә торган эш иде. Енді бик күп көч куелды һәм балалар, бик күп кенә балалар біздің каналыбызның алып баручыларына инде күп кенә остаханәләр уздырылып, үзебезнең каналның балалары контент ясадылар. TikTok контент. Һәм инде әлеге TikTok контентта үзләре идеялар уйлап табып, кызыклы креативлар, күп кенә трендларны эшләп, инде безнең TikTok'тагы булган аудиторияны нык арттырдылар. Дөресен әйткәндә, без башлаган булсак инде менә 5000 подписчик булган булса, безнең 5000 язылучы, инде эшнең ахырына безнең 70 000-гә якын язылучы барлыкка килде. Инде хәзер татар телен без инде Шаян ТВ каналына түгел, Шаян ТВ социаль челтәрләре, TikTok'та яңа трендлар аша инде барсына танытабыз. Бәллүр каләм бәйгесе республика журналистлары өчен ел сайын көтеп алынган чара. Ел медиа шәхесе, журналистикага тугрылык, иң яхшы район редакциясе, ел фоторепортеры, ел телеоператоры һәм тагын бик күп башка номинациялар. Без дә Шаян ТВ каналы читтә калмадык. Популяр блогер номинациясендә җиңү яуладык. Популяр блогер, телеканал Шаян ТВ. Беләсезме, Шаян ТВ каналына быел 4 ел була. Чынлап та 4 ел эчендә бик зур уңышларга ирештек бөтен өлкәдә дә, ләкин балаларның иң яраткан ул һөнәре блогер булу. Үзегез беләсез, хәзер блогер ул яңа форматта, журналистика яңа форматта дигәнне аңлата. Инде менә безнең Шаян ТВ каналында яңа форматтан бер кайчан да калышмый. Һәм менә минем кулымда Бәллүр каләм. Бу журналистлар өчен бик зур бәя, бик зур рәхмәтле без тамашачыларыбыз өчен бу безнең зур уңыш, бу уңыш безнең тамашачыларныкы һәм әлбәттә инде Шаян ТВ коллективыныкы. Киләчәктә дә шулай зур уңышларга ирешергә насыйп булсын. Иң мөһиме Шаян ТВ белән бул, телне саклау, менә безнең юл.
Быел бәйгегә 1700 эш җибәрелгән иде, күпчелеге татар телендә. Тантанада шулай ук төрле дәрәҗәдәге бүләкләр дә бирелде. Җиңүчеләрне һәм номинантларны котлап, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова, Казан бию ансамбле һәм башка артистлар чыгыш ясады. Һәм әлбәттә инде, тантананың иң дулкындыргыч мизгелләренең берсе — Гран-прины тапшыру. И гран-при конкурса присуждается Гарифулину Василу Загитовичу, заведующему кафедрой Института социально-философских наук и массовых коммуникаций Казанского федерального университета. Я вас поздравляю. Zor rahmet. Bir de okumadan bir zor rahmet. Siz beni bir zor halde kaldırdınız. Kavuşmayayım. Elbette bu yukarı bölekке minden layıklı kişiler, layıklara kişiler Allah bir küp, bir yakşı bilen. Lakin indi bu bölekne min jurnalistlerin ezerlevişi, okutuşlarga, ustazlarımızga bulgan bir ihtiram bilgisi olarak kabul etti. Бәйгенең иң төп бүләге машина. Һәм аны быел КФУның милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы мөдире бик күп журналистларны әзерләгән Васил абый Гарифуллинга бирделәр. Төп җиңүченең исеме ачыкланды, номинациялар тапшырылды. Хәзер инде без эшебезне дәвам итеп киләсе тукталышка күчәбез. Шулпан, инде беренче видеоязманы карадык. Эфир инде күптән башланып китте. Менә син бүгенге көнгә ниндидер теманы уйлап тапсан, инде менә әйтергә нәкъ тә вакыт килеп җитте. Бүген безнең тапшыруга туры килә торган бәйрәм юк иде. Ә менә хәзер булачак. Саташма инде, син нәрсә? Син теләгән көннән һаман теләгән бәйрәм уйлап табып булмаячак. Ә менә мин сиңа хәзер кире сәндәләячәкмен. Бик башта видеозны карыйк. Гадәттәгечә иң кызыклы моментта без инде видеоязмага күчәбез. Карыйбыз. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом дип җырлыйлар Николай Крючков җырында. Мин күкне сайлыйм фестивалендә дә беренче урында самолетлар. Биредә һәркем үзенең авиация остасы итеп хис итә ала. Дуслар, бүген дә без әлеге фестиваль белән танышачакбыз. Мин күкне сайлыйм бәйрәме 11-нче тапкыр уза. Быел тамаша Туполев конструкторлык бюросына нигез салуның 100 еллыгына, шулай ук Туполев исемендәге Казан авиаинститутының 90 еллыгына багышланды. Ел сайын үтә торган менә шушы авиашоу «Я выбираю небо» минем ул һөнәри бәйрәмемдә булып тора. Башка елларда оештыруда да катнаша идем. Быел инде мин күбрәк кунак булып монда йөримен һәм шул хәтле үзебез төзегән самолетлар очып китте яңа гына. Шулар өчен ниндидер горурлык хисләре, шушы самолетны төзүдә ниндидер өлеш кертүем өчен шундый горурлык белән рәхәтләнеп шушы бәйрәмдә йөримен. Авиашоу җәйге программасында төрле типтагы һава суднолары, граждан, хәрби, шулай ук вертолетлар катнашты. Сәлам, син бүген монда кем булып килдең һәм ни эшлисең? Мин Кенету Каидан оештыру комитетында һәм мин виртуаль күзлекләр белән балаларга виртуаль дөньясын күрсәтәм. Син бу фестивальдә беренче тапкырмы? Беренче тапкыр. Һәм сиңа ничек самолетлар очып йөрүе, ниндидер шундый интерактив үзәкләр ошыймы? Бик ошый. Рәхмәт. Стрижи югары пилотаж авиация төркеме чыгышы авиапрограмманың ачык аккорды булды. Менә бәләкәй нидәге самолетларны карайбыз, менә вертолетлар оча башлады. Бик матур, күңелле.
Мага кадар терзадан гына карай дирек, балкондан гына. Гаилебез белән килдек, балалар кайдадыр югалдылар, карап йөриләр үзләренә шагыннарын. Минем кыз әле как раз авиационны укып бетте менә. Шул авиация буенча шуңа инде күрер. Бәйрәм халкы арасында авиацияны популярлаштыру, яшьләрне авиация тормагына җәлеп итүгә һәм инженер-техник белгечләрнең престижын күтәрергә юнәлтелде. Фестивальдә без катнашабыз. Ел сайын 6-нчы ел китте инде. Быел фестивальдә ел сайын кебек безнең комплексны аэростат ОК-60 дип атала. Шуны күрсәтәбез халыкка. Аның белән без служим буевой задачалар решәтәбез МВД белән и калган структуралар белән. Мин күкне сайлым фестивале беркемне дә битараф калдырмады. Монда һәр кеше үзенә теләгән кызыклы интерактив табып, күктәге матурлыкка карап ял итте. Игътибарлап тыңлыйм сине. Менә син хәзер берәрне сәер әйбер сизәсеңме? Чулпан, синнән башка әлегә бер әйбер сәерлеген дә сизмим. Әйе, шул алмаз. Менә минеме синең өчен мин, ә менә минем өчен синең янында басып торуың бик сәер тоела. Менә карале, без синең белән бергә ничек алып бара башладык ул? Дөрес әйткәндә хәтерләмим. Шул. Менә без синең белән сизми дә калдык. Ә менә шулай сизми калмыйча безнең юллар аерылса нәрсә була? Әллә инде яшьтүктән китәргә җыенасың, Чулпан? Юк инде алмаз. Менә кара. Бүген без синең бергә алып барабыз, ә иртәгә бергә алып бармаска мөмкин. Шуңа күрә безгә Чулпан һәм Алмаз көнен иштырга кирәк. Нәрсәгә ул? Шуңа нәрсәгә? Видеозымны аңлатырмын. Хәлләр ничек дигән җавапка аларның җаваплары һәр чак әзер. Бу сәлкешләр һәм аларның янына кунакка президент үзе килде. Монысы 5-нче смена. Ул мәгълүмати технологияларга багышланган. Биредә 1000-нән артык бала алдынгы IT технологиялар һәм трендлар белән таныша. Биләр турында күптән ишеткән бар инде. Бик күп яшьләр, монда булган кешеләр аны мактыйлар. Менә мөмкин дә чыкты. Уку җиреннән чакыру килде инде, ризалаштым. Бик шатмын монда килүем, монда бик күңелле. Яңа кешеләр белән танышу, яңа сфераларда үзеңне татып карау. Барысы да кызык. Рөстәм Миннеханов татар халкының гырыф-гадәтләре белән таныштыра торган өстәхнәдә робот техникасын өйрәнү буенча белем бирү лабораториясендә һәм киләчәкнең перспективалы һөнәрләренә багышланган тематик сессияда булды. Әңгәмә барышында президентыбыз Шаян ТВ каналының яшьләр оешмалары белән хезмәттәшлеген хуплады. Сәләт оешмасы белән Шаян ТВ каналы тыгыз элемтәдә, мин инде шәхсән сәләт оешмасы белән 25 ел тыгыз элемтәдә әмма Шаян ТВ каналы ачылгач бик зур рәхмәт сезгә. Без тагын да тырышып эшли башладык бергә, чөнки безнең уебыз бер, максатыбыз бер, ул сәләтле балаларны үстерү, күрсәтү, таныту һәм әлбәттә инде күбрәк сәләт оешмасына балаларны тарту. Шулай президентка балалар өчен актерлык осталыгы, каллиграфия сәнгате буенча махсус мастер-класс оештыру һәм спорт ярышлары турында сөйләделәр.
Җирле видеостудияда Рөстәм Миннеханов кыска гына интервью бирде. Ул билгеләп үткәнчә, бүген республикада татар телен, милли гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне саклауга, үстерүгә зур игътибар бирелә. Бу эшкә сәләт хәрәкәте зур өлеш кертә. Телебезне, гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне сакларга һәм сезгә, яшьләргә киләчәктә bu bizning millatning bo'lgan күшен киләчәккә дә алып барырга. Biz sizga tayanabız, biz sizga ышанабыз, biz sizga zor ümitler bağışlayız. Sizga bek zor rahmat menimdə şulay etib, natur etib, yalı etkəniz üçün, irəngəniz üçün. Oңышlar sizga. Ел сайын сәләттә яңа проектлар барлыкка килә. Сәләттә туган гаиләләрнең балалары да үсеп килә. Нәкъ алар өчен Бәләкәш клубы һәм Асылташ мәктәбе эшләп килә. Әңгәмә барышында алар турында да сүз кузгатылды. Минемчә, сәләтнең гомумән тарихына килгәндә, ул гадәт булгандадыр инде, чөнки инде ул сер түгел, күп кенә сәркешләр, әйдәманнар монда кавышып, һәм инде гаиләләр корганнар, һәм берничә ел рәттән инде шундый традициягә әверелгән гадәт бардыр. Инде менә шул сәләт гаиләләрен берләштерүче ул Бәләкәш клубы дип безнең атала, ул инде ялгышмасам 7 ел эшләп бара, һәм бүгенге көндә инде безнең шул Бәләкәш клубыннан үсеп Асылташ мәктәбе булды. Һәм инде Асылташ мәктәбендә шулай ук сәләт активистларының балалары һәм сәләттә туган гаиләләрнең шулай балалары безгә кушылалар һәм безгә киләләр. Шуңа күрә инде менә ул проектлар, шул сәләт гаиләләрен берләштерүче проектлар дип без аны саныйбыз. Моның белән генә сәләтнең сменалары тәмамланмады. Алда безне Лидерс Биләр форум көтә. Һәм сүзне мин Гөлназга тапшырам. Ярый, аңлатуларыңны көтәм. Менә карамас. Без бит синең белән мәңге бергә алып бармаячакбыз. Ләкин минем безнең дуэтны онытасым килми. Нинди оныту инде ул, Шулпан? Без синең белән көн сайын язышып торабыз. Берничә елдан бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. Юк инде, бары без сине сирәк аралаша башлаячакбыз. Ә менә бүгенге дата шул күңелле мизгелләрне искә алыр өчен менә дигән сәбәп. Ну, ярый, монысы белән килешә. Алай да булыр икән. Ләкин бүген инде шундый бәйрәм булгач, аның традициялары да булырга тиеш. Әлбәттә инде, әлбәттә. Һәм мин барысын да күптәннән уйладым. Тик безнең традициялар дип, без инде яшәр тукталышында традицияләрне онытмыйк. Шуңа күрә видеозмага күчәбез. Киттек. Лидер булырга авыр инде. Синең һәр вакыт игътибар изәгендә, барысы сине күзәтә, синең эшләреңне, сүзләреңне карап тора. Әгәр дә сезнең дә лидер буласыгыз кирәк икән, димәк сезгә биләрдә булырга кирәк. Чөнки монда лидерлык биләр форумы. Сәләтнең йомгаклаучы сменасы Россия мәктәп укучылары хәрәкәте белән берлектә оештырыла. Форум территориясендә илнең 12 төбәгеннән 1000нән артык активист бала ял итә. Катнашучылар Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе төбәкләре, Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенең база мәктәпләре үзләресе лидерлары, иң актив балалар. Монда кызыклы лекция бара. Кымашаламык кызлар, кымашаламык. Кем ул лидер? Кем ул лидер? Кем ул лидер? Минем өчен бу сүз әйдәман сүзенә синоним булып тора. Чөнки үз артыннан әйдәман сүзгә килеп чыккан, әйдәп баручы лидер ул. Шулай үз артыннан кешеләрне әйдәп баручы кеше. Җаваплы кеше. Әйдәп баручы. Уңган кеше. Минем бәйҗә булса, мин дә шулай әйтәр идем. Нишләп мин дә мәктәптә укыганда шундый дәресләр юк иде икән? Миңа калса, мин һәрбер дәрестә ахырына тиклем рәхәтләнеп утырган булыр идем. Монда бик кызыклы спикерлар чыгыш ясыйлар. Алар Казаннан, алар Мәскәүдән, төрле Россиянең төрле төбәкләреннән килгән кешеләр. Алар үзләренең һөнәрләрендә чын профессионаллар, остазлар. Укудан тыш минем спорт бренди. Менә әле кичә генә ЧГКда беренче урын яуладык. Менә күргәнегезчә дәрестән тыш шахмат уйнап торабыз. Дусларыбыз белән шуңа күрә дәресләрдән тыш безнең
программатыгыз. Монда төрле кешегә төрле фикерләре белән, төрле шигырьләре белән монда килергә ярый, чөнки монда үзенә кызык булган әйберне табып була. Сәркешләрне төрле өлкәдәге белгечләрдән остаханәләр көтә. Монда СММнан алып, актерлык осталыгына кадәр өйрәнергә мөмкин. Әмма укытыргыч укыту программалары балаларга һөнәри юнәлешләр сайлауда гына түгел, тормыш максатларын формалаштыруда да ярдәм итәргә тиеш. Вакыт комсыман акты да бетте. Хәзер инде сезне алып барышыга тапшырам. Хәзер без синең белән безнең шәхсән бәйрәмнең традициясын уйлап чыгарабыз. Язып бар. Син кайтыр дәфтәр күрдең белә, Шулпан? Күңел дәфтәреңә инде алмаз. Ярар. Карале, менә син безнең иң беренче бергә алып барган тапшыруны хәтерлисеңме? Онытырсың ул көнне. Балалар көненә багышланган көнне син мине көне буе уеннар белән җафалап бирдең. Мин? Синеме? Мин сен җафаладым. Әйдә карыгалы кем уеннар белән җафалады дигән. Әйдә, карап тормык, ярар, синчә булсын. Менә кара, без синең белән ел сайын шул көнне искә алып, өлкән булсак та балалар кебек уйналабыз. Шулпан, беләсеңме, синдә дә бит яхшы фикерләр бар икән. Дөресен әйткәндә, миңа бүгенге көн бик ошады. Һәм? Нәрсә һәм? Бәйрәмне бит инде бүгеннән үк үткәрә башларга кирәк. Ник, син мине тагын көне буе уйнатмакчы буласың әллә? Нәкъ шулай. Дуслар, бүгенге без синең белән сау булашабыз. Алмазның әле бүген күп тапкыр жмурки уйнап, менә җиңеләсе бар. Әйе, уйнарбыз. Ләкин дуслар, безнең сезгә дә кичкенә генә бүләгебез бар. Алдагы клипны карагыз. Без синең белән сау булашабыз. Әйдә, Алмаз, киттек. Әле безнең жмуркинсы бар. Әбәкләгәнсе бар. Әйдә, тизрәк. Дуслар, Шаян ТВ'да яңалык. Biz TikTok'ta яңа челлендж башладык. Siz de катнашыгыз. Әнә күрәсезме? Әминә белән Кәрим кушылдылар инде. Барлык телләр арасында иң якыны үз телем. Үз телемнең бишек җыры биргән мине үстереп. Дуслар туган белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булармын туган телем татар телен белмәсәм. Дуслар туган белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булармын туган телем татар телен белмәсәм. Dilimdə gənə matır yanğırı bir düz kiyəm. Dostlar tuğan bilən min gel tatarşa seyləşəm. Kim bularımın tuğan dilim tatar dilini bilməsəm. Dostlar tuğan bilən min gel tatarşa seyləşəm. Kim bularımın tuğan dilim tatar dilini bilməsəm. Ana sütü bilen küre ana dilin yaratu. Kayda gana yaşasan da dilin işini janatu. Dostlar tuğan bilen min gel tatarşa seyləşəm. Kim bularımın tuğan dilim tatar dilini bilməsəm. Dostlar tuğan bilen min gel tatarşa seyləşəm. Kim bularımın tuğan dilim tatar dilini bilməsəm. Kim bularımın tuğan dilim tatar dilini bilməsəm.